Хәерле сәгатьтә хөрмәтле минем туган тел телеканалының сер типкән тапшыруының тамашачылары. Эфирда янәдән мин тапшыруның авторы һәм алып баручысы Роза Хайруллина. Һәм бу юлы да мин сезгә зур теләк белән кызу репортажымны эшләргә кирештем. Бүгенгесе кунагыбыз безнең күпләрегез өчен бик кызыклы булган. Салам дуслар, менә без бүген Дворец молодежида концерт менән килегез көтәбез. Туган тел салам. Язмышы белән дә үзенчәлекле, көчле автор башкаручы, яраткан җырчыбыз Ринат Рахматуллинның концертында эшлибез бүген дусларым. Шуңа күрә әйдәгез телеэкраннар янәшәсенә якынрак килеп утырыгыз. Күпләрегезне кызыксындырган сорауларга җаваплар, эксклюзив, сәхнә арты кадрлары, концертның бик кайнар мизгелләре барса да сезнең өчен. Ринат Рахматуллин концертына нигә килдегез? Повеселиться, послушать песни. Это мой любимый исполнитель. А почему вы его любите? За его душевные песни. Прямо с душой, отдушины. Аж в некоторых песнях хочется и плакать. И в некоторых песнях и зажигательные тоже бывают моменты. Ну, вот прям вот душой артист. Хөрмәтле тамашачылар, кемне мин сезгә бүген шундый зур теләк белән күрсәтергә, эшләргә кирештем микән? Сер итеп кенә әйтәм, сезнең яраткан, хөрмәт иткән һәм сезгә бик кызыклы булган шәхесебез, артистыбыз Ринат Рахматуллин үзе бүген сер итеп кенә тапшыруында кунакта. Хәерле сәгатьтә, Ринат абый. Хәерле сәгатьтә, хәерле кичләр, Роза һәм инде тамашачылар, телевизор караучылар, барыгызга да хәерле кичләр телим. Хәерле булсын, изге сәгатьтә, хәерле нияттә дибез инде, Ринат абый. Нинди күпме тормышыгызда булган вакыйгалардан соң, менә Уфада, Иректә сез хәзер әлхәмдүлилләһ шөкер концерт куясыз. Бу сезнең Уфадагы ничәнче концертыгыз дип сорасам, санын беләсезме гомумән? Гомумән әйткәндә әйтә алмыйм. 2006 елдан бирле. Менә мин беренче тапкыр 2006 елда килдем. Ел саен куйдым, вакытларда пандемия белән, менә минем теге югалып тору сәбәпләре белән инде беренче концертларга куя алмадым. Менә инде бу шул югалулардан соң күп әйберләр кичергәннән соң инде минем тормышымда булган вакыйгалардан соң инде Роза, менә бу инде бүген Уфада бүгенге яңа концерт дип әйтеп була. Тормыш китабы дип атала. Тормыш китабы, минем тормышым, минем белән булган bütün вакыйгалар, мин кайларда булган, нинди җирләрдә җиргән, нәрсәләр кичергән, менә барысы да шушы бүгенге концертында чагылачак, инде тамашачыга җиткерәчәкбез. Монда күз яшьләре дә була, монда була эмоциялар да булачак монда. Шуңа күрә дә инде концертны белмим, каягына куйсак та яратып каршы алалар. Тамашачылар бер характер белән керәләр. İkinci тыю белән чыгып китәләр концерттан дип әйтәсем килә менә шундый. Уйланып, инде нәтиҗәләр ясап үзләренә шулай бит. Бу бит минем генә тормыш түгел, шушы дөньяда булган кешеләрнең тормышларына кайберсенә туры килә торган әйберләрдә мөмкин мин мондан сөйләгәннән кеше үзенең тормышын күз алдына китереп утырырга булдыра дип әйтәсем килә менә шул. Сез миңа һәр вакыт нәрсәгез белән охшыйсыз. Сез ихлассыз, сез ачыксыз, сез бер нәрсәгезне яшермисез. Ничек бар? Сөйли ул. Шак кына бузылып алу аркасында концертларын куймый калганында хәтта ки яшерми Ринат абый әйме. Роль артына әзрәк кенә шулай ук салып утырганнарның аркасында 29 авария кичерә һәм 30-сында менә ниһаять инде сезне язмыш яптылар. Ну, бит инде Аллаһ Тәгалә күрә бит инде Ринат булгандыр дигәндер инде 30 авария кичереп тә әле син һаман исән, әле син һаман бер инде дә теге наказание алмаган дип инде уйлагандыр инде Аллаһ Тәгалә җитте бу малайга, бераз генә акылга утыртып, бераз әле шушы җирләреннән аерып башка җирләрдә бераз яшатып карыйм әле, күрсен, тыйсын, аңласын дип шулай дип уйлыйм мин үземчә. Әлбәттә, Аллаһ Тәгалә һәрбер сынауны безгә үссен өчен, үзгәрсен өчен кеше дип бирәдер дип уйлыйм инде мин. Ринат абый, бу бит сезнең икенче утыругыз алайда. Беренче утырудан соң нидер нәтиҗәләр ясалмадымы? 90-нчы елларда булган әйберләр инде, ансы ынтылган инде. Но просто әйтәсем килә, менә бу шулай булырга тиеш булган инде Роза. Бу әйберләрне үтмичә генә бүгенге дәрәҗәгә мин килеп тә җитмәгән булыр идем.
Но мен былай да айтасым келе, теге түрлі хәлләр болды менің белән тормышта, түрлі қиындықтар кешірдім. Барысы да кім ғайыплы деп сұрасалар да, ол шушы Ринат Рахматуллин өзі ғайыплы. Бір кім де меңа теге арақ салған келеш рулге де отыртмаған, башқа жерге де отыртмаған. Шуңа күрә мен шушы әйберләрне колонияда вакытта барысында башымнан үткәреп, анализировать итеп инде яңа тормыш башларга дип шундый ният белән кайттым мин сәхнәгә. Безнең дустыбыз ул Ринат Рахматуллин. Яратып, сагынып килдек. Ничә еллар көттек. Хөрмәтле тамашачылар, Яшьләр сараена Ринат абый инде күптәннән килеп җиткән, чөнки бу концерт аның өчен аеруча җаваплы, ул кабатлый, ул әзерләнә, ул инде сезнең өчен дусларым концертын матур һәм сыйфатлы эшләр өчен бик зур тырышлык белән репетицияләрне ясый дусларым. Репетиция мизгелләре. Так, ага, молодцы, кысы булды. Bu жердан соң. Хәзер китәбез синегенә. Давай. Салават кушып җибәр. Сер итеп кенә дусларым, сезнең игътибарыгызны юнәлтим әле монда бик шундый шибәр генә туташ концертның режиссеры дип аңлыйм мин аны читтән генә карап торганда име, бөтен репетицияны күз алдында гына тота, җитешмәгән җирләрен шундук төзәтә. Ринат абыйның да һәм башка артистларның да кем микән бу? Шуңа күрә бездән аерылмагыз, кем икәнлеген без сезгә ачыкларбыз. Үзе булып кала алган Ринат Рахматуллин. Рахмат. Нормально. Төрмәдә утырган вакытыгызга тукталып китсәк, төрмә дигәнгә ачыламыйсыздыр инде. Колония. Теге авыр сүз инде, әлбәттә әйтергә теге күңелле сүз түгел, әмма дә ләкин ничек бар шулай сөйлибез. Ринат абый, сез бит әле анда да иҗаттан тукталып тормагансыз. Белүемчә 7 җыр иҗат иткәнсез. Көчне, илһамны сез шушы мөхиттә ничек алдыгыз, ничек таптыгыз? Менә беренчеләр инде колонияга теге үземнең синтезаторын алып кирдем. Миңа разрешение бирделәр. Мин анда да теге пашутта шундай рәхмәт мин начальникларга да, рәхмәт сотрудникларга да, рәхмәт бергә утырган җегетләремә дә, дусларыма да поддержка бик көчле булды минем. Синтезаторны алып киреп беренче утырганда мин җырлар яза алмадым. Минем бик кыен булды, авыр андый түгел, теге илһам килми. Но әйтәсем килә, минем бит тормышымда үзгәрешләр булды. Тормыш иптәшем инде Динар менә аның поддержкасы, аның миңа шалтыратулары, аның миңа атна сайын свиданкаларга килүе, короткий, длительный свиданкаларга килеп, миңа шушы колонияда яшәгәндә ул миңа илһам биреп, ул миңа поддержка биреп, ул миңа мотиватор булып, менә шулай мине поддерживать итте. Яшь булса да акыллы, төпле кыз бала булуы белән мине шаккатырып, шулай искитмәле менә бөтен җырларын да әйтерлек анага дип язылган. Иң беренче җырын да яздым мин анага. Кашан кайтасың инде, жаным дип әйтәйин, мен кашан кайтырсың икән, жаным, инде сагынып биттем бит инде. Мин инде шундан соң теге күңелемә туды. Кенәсин мине жаным, мин кайтам дигән менә теге төрмәдән хат дип инде атадым иң беренче җырымны. Бөтен җырларым анага язылган. Ул җыр бүген яңгыраячакмы? Бүген яңгыраячак, төрмәдән хат дигән җыр булачак инде буны. Беренче минем язылган колониядагы җырым. Ринат абый, дөрес аңлаган булсам, сезгә инде шушы төрмәдә иҗат итәргә дә һәм төрмәдән кайткач та менә шулай гөрләп китәрсез, шундый иҗатка керештегез. Шушыларның барысы артында сезнең инде сөйгән ярыгыз, Динарыгызның сезгә терәге, таянычы һәм илһамы тора, шулаймы? Шулай мен әйтәм бит, миңа инде ул колониядан кайткач ук тотындык без инде фотосессияларга, тотындык концерт программаларына, тотындык җырларымны яңадан аранжировкаларга, төрмәдән чыккан җырларны аранжировкалар ясатып, нитеп дөресен әйткәндә, кирип киттек иҗатка. Ул минем бит тормыштан ишек. Синең иҗатыңны иң якын кеше аңламаса, әгәр дә сиңа поддержка булмаса, менә без инде теге автор башкаручылар, композиторларга, җыр язучыларга бик тә авыр ул.
бик авыр. Шуңа күрә дә мин Динарга рәхмәтле, миңа бөтен булган дөньясын биреп, гомерен биреп, миңа үзенең теге ички дөньяларын миңа минем белән бергә уртаклашып, миңа җырлар язырга һәм миңа шушы концертларда һәр вакытта да ул минем мотиватор. Минем җыгым килсә дә ул мине уятып киттек, фотосессиягә киттек, парикмахерга киттек, косметологка теге сымысы гелмин движениедә. Безнең разница 30 ел. Но без бер-беребезнең теге возрастной нене белмибез. Ул миңа тигезләнгән, мин аңа тигезләнгән. Шуңа күрә Аллага шөкер, теге главный бер-береңә хөрмәт, бер-береңә мәхәббәт, бер-берең белән аңлап яшәргә генә шул. Сине генә яратты, бардым янны анатып, мине үзегә каратты. Şunda aşırı da şunda siktiremizden. Çeşitli karabarsana canım. Ринат абыйны әзерлиләр. Инде пөхтә итеп матур иттереп киендереп тә куйдылар, бизәндерәләр дә. Ринат абый, сезнең стилистыгыз, визажистыгыз. Бөтен әйберне эшли, бөтен әйбер режиссер да, ул минем стилист, ул минем визажист, ул минем косметолог да, ул минем парикмахер да. Администратор. Ул минем администратор да, ул минем тормыш иптәшем, ул минем водитель дә даже, водитель. Мин янда утырып йөрим, как король. Ул бөтен әйберне эшли. Да. Субханалла, машалла дип әйтеп куйыгыз әле. Дусларым, үзем дә шулай дип торам, чөнки чынлап та күзләр тимәсен. Ринат абый, сез хәзер гомумән рольгә утырмаска булдыгыз. Шундый карар кабул иттегез. Ну да, инде да, мин Бөтенләйгә шундый карар кабул иттегез. Түгел, пока просто берәр жыл әле хәтләрен итеп йөрим. Салдырма. Ничә? Күрмидер инде. Bunlar kiretrik. Ya. Салдыр. Просто жал итеп йөрим. Чөнки рульдә напряженно йөрисең. Уйга жаңа уйлар килми. Җанында йөргәндә уже җырлар туа, уже ничек дип әйтим, алга уйлар килә. Рәхәт. Шуңа күрә минем шофер. Универсаль кеше, иң мөһиме ул Ринат абыйны ярата торган. Әле үзе бендә сөйләшеп китербез әле дуслар, әйме? Аңлый торган аны һәм ничек барышлар кабул итә торган безнең Динарыбыз килеп чыгуына Ринат абый янәшәсенә без бик шатбыз. Без үзебез шат әле. Ринат абый менә сер дип кенә концерт башланырга 1 минут калды. Роза Хәйруллина ул сорауны бирергә тиеш. Хәзерге мизгелдә гомумән хәмер суына тартылырасы киләме? Yok, вообще уйлаганым да юк. Инде жыл жарым грамм да уйлап та караганым юк. Аллага шөкер, менә беренчедән. Анага тагын рәхмәтле. Ул булмаса инде мин может калуинашка югалган да булыр идем, биткән дә булыр идем. Аллаһ Тәгалә миңа соңгы шанс бирде. Миңа тормышыма бүләк итте чәчәк. Валлахи дип әйтәм, просто. Миңа бүләк итте хәмердән, аракыдан арынырга. Мине заставил инде Аллаһ Тәгалә шул. И тагын бер кат, Ринат, давай сиңа шанс, сәхнәдә үзеңнең җырларыңны, үзеңнең моңнарыңны, тамашачыңны җыеп җырла дип менә шушындый не бирде миңа. Соңгы шансны бирде. Шуны да мин инде әгәр дә воспользоваться итә алмасам инде, значит, бетте дигән сүз. Сез аны бүтән тишегез, тырнагызга ябышып, бу мөмкинчелеккә тотынып, сез эшлисез, яшисез, иҗат итәсезме? Гомерем белән. Менә поддержкам булганда, все, Аллага шөкер. Гадәти булмаган концерт башлану мизгилләре дусларым. Ринат абый Рәхмәтуллин, ул инде үзе сөйләп киткәненчә, бүген аның концертында, аның тормышындагы вакыйгаларга ниндидер нәтиҗәләр ясау, халык тамашачыга тагы да якынрак җиткерү һәм инде менә шушындый бик эчтәлекле, мәгънәле сүзле җыр белән башланып китте аның бүгенге Уфадагы концерты. Изге сәгатьтә хәйрен ята. Без сезне хөрмәт итәбез, яратабыз һәм уңышлар телибез сезгә, Ринат абый. Бик яратабыз.
бик охшай, бик Ни өчен яратасыз аны? Белмәйм, менә шунда керә торган җирләр өчен. Рәхмәт әйтим. Әле гел халык аңлап бетермәйсә турында барган. Хәзер аңлый башлыйлар. Şu tertip bağlarız ya. Canım seni bugün tümle düşlerimle Yeşil balınlarla sinemelen takıyorlar günümde Ринат абый, Динараға кагылышлы сорауларны һаман да бирәсе килә, чөнки үзем өчен дә бер яктан мен сөенәм сезнең шундый мәхәббәтегезне тапканыгызны, үзегезнең тиңегезне, әйме? Икенче яклап мен Динара яклап та бераз борчылып куям. Ярый, әле сез анардан бөтен җылылыкны тоясыз, әйме? У яшь булгач сезгә барсын да бүләк итә ала, үзенең яшьлеге белән дә, сез борчылмыйсызмы? Берәр заман шундый вакыт килеп җитер, Динараның теләкләрен үти алмасмын, ичке дөньясын аңлый алмасмын дип. Ну, алай уйлап яшәсәң инде, алай уйлап яшәсәң, Роза вообще не надо было даже начинать деп әйтәсем килә. Бүгенге көнгә Аллага шөкер, минем әле тәртиптә барса, Аллага шөкер. Шуңа күрә дә әйтәсем килә инде ничек, ну, бер уйлап карасаң, хәзер бит заман шундый үзгәреп тора. Бүген исәнсен, иртә күмәләр. Шуңа күрә дә яшәргә кирәк. Ходай ничек сине ничек очраштырган, ничек бәхетле иткән, шуларны тыеп, шуларны урыслар әйткәндә использовать итеп яшәргә кирәк просто, яшәргә. Аның яшьлеге, аның миңа булган җылылыгы мине битен яшәргә этәргеч бирә, һаман движениедә. Әгәр дә миннән олырак апаң булса инде, җавит. Минем дә лакашан теге бер карт бабайга әйләнеп беткән булыр идем. Минем нидә окружениедә һәр вакытта яшь кызлар, яшь коллектив. Шуңа күрә мин картаярга вакыт юк. Ну килеп җитә дип инде килдер инде о, качан булса да. Бүгенгесе көн белән яшәргә кирәк, әйме? Аллага шөкер дип әйтәсем килә, зарланган юк. Бүгенгесе көнгә чынлап та рәхмәтле булып, менә шулай булган бәхетегезнең тәмен табып яшәргә насыйп итсен. Әле бит әле тагын ассызыклап әйтеп китергә кирәк. Тормашачлар бит бик кызыксына инде бу сезнең мөнәсәбәтләр турында, Ринат абый. Әле Динара бит әле ул сезне, менә шушы сез колонияга ләгер алдыннан сез танышып, сезнең мөнәсәбәтләр яңа гына чәчәк ата башлаган чорда бит инде шушы сезнең колонияга китү билгеле булаймы? Һәм менә сезнең иң авыр сынаулы вакытыгызда ул сезнең янәшәгездә булган. Ул теге берәр сезнең теге сез бит инде брутальный артист безнең, әйме, шундый харизматикагызга, җырларыгызга гына гашык булган кыз булса, миңа калса ул ташлаган булыр инде. Юк, ансы вот дөрес әйтәсең, Роза, просто менә теге кешеләр комментарийларда язалар бит инде төрле ниләргә, социаль селтәрләрдә инде вот акча өчен генә, популярность өчен генә инде ул кыз бала ул зактырмый китә. Но мин әйтәсем килә, ул минем тормышыма килеп керде бит инде. Мин почти бер нәрсәсез калган. Бер кемгә кирәкми торган Ринат дип әйтеп, бу мин, конечно, алай юк теге юкка чыккан кеше түгел мин. Но просто әйтәсем килә теге урыслар әйтәр, ни родина, ни флага дип инде, менә шуңа күрә миңа бик авыр моментта килеп керде ул минем тормышыма. Ул минем ситуацияларны белде ул, аңлады ул. Әгәр дә инде акчага кызыгып, минем популярностька гына кызыккан булса, бер аратна, бер ике ай җиргән булыр иде инде, использовать итеп китеп барган булыр. Монда безнең инде никах булды 17-нче Yok, предложение ясадым 17 октябрьдә, былтыр. 18 октябрьдә никах булды. 19-нда мине колонияга яптылар, беләсең? Табы сөйлисез, минем тәндән каз җиндәре. Шуңа күрә ул бит белеп торды, кая килеп эләккәнен, кая килеп барасын белде. Шуңа күрә 6 ай көтеп торып, ул әйтер, "Мен нәрсәгә кирәксең инде бу?" дип. Никахта ясатмасы, никахында үзе әйтте, әйдә, син китәсең белдек бит инде без. Киткәнче никахлар ясап, тормышыбызны бәйләп калдырыйк хәтта бу дип. Шункай акыллы булган, уңган кыз дип әйтәм шуңа. Субханалла, машалла, киләчәге дә якты булсын, хәерле булсын, Ринат абый. Sen mi? Tavaşasın.
Hürmetli dostlar, sizin tapşırığını qarau mezgillərində naq şuшы minutlarını көтөп утырдыгыз. Менә сезнең каршыгызда нaq үзе Ринат Рахматуллинның яңа мәхәббәте, яңа сулышы, яңа тормыш дулкыны ул Динара. Хәерле кичләр, Динара. Сез хәерле кичләр. Sizin yüzüгезгә караганда, мин күзәтеп торам, әмма Динара, сез дә шул хәтле бик бәхетлесез Ринат абый белән. Аллаһ шөкер. Аллаһ шөкер шулай. Менә шушы гомумән аңа булган кызыгу, ниндидер сез бит инде артистларга күзәтеп килгәнсездер. Менә ничә яшегездә ул сезнең башланды? Ничек гомумән аңа мәхәббәт уянып китә сезнең күңелдә? Безне шушы кызыксындыра. Юк, вообще артистка карата ничә эштә. Менә сез ничә сез Ринат Рахматуллин гомумән кашан Менә исемдә беренче тапкыр телевизорда инде сүздә юк име. Әниләр Ринат Рахматуллинның самый пик популяр вакытында дискысын алып кайтканнар ям. Менә үләдә китә яраттым, мен тормыш китабы җырын. Белмим, менә ул вакытта ничә 2нче класстыр, бәлки 1нче класс, менә 1нче класс булса тормыш китабын җырлап тыңлап утырсын әле. Хотя тормыш вот теге барыбер бәләкәйдән бәхетле, теге полный семьяны бәхетле тормышта яшә, но барыбер шундый менә үтә эчтәлекле матур җырлары белән шул тормыш китабын яратадыр. Аннан соң тукта яңгыр ансың да аның бүтән кеше дә ярата. Шул. Аблай мәсьәлә. Беренче менә тере күрешү, кайда ничек булды менә? Вау, ул миңа ошый дигән хисләрне кайда сез ничек кичердегез соң? Беренче күрешүдә мен, если честно, аның пародия күрсәтәр дип уйладым. Ринат Рахматуллин чакырып алдылар да, мен сине вживьем күргәнем юк я. А мен Собаны Татарстан Республикасының Соба районынан, анда ул чыты килмейме, белмим, яратмыймы килергә. Өчен килмей анда концертлар белән мен анда күргәнем дә юк. Вот, шуннан соң бер банкетта таныштык. Анда танышып китмәдек әле без сразу. Соңрак инде шуннан ничектер язышып, нитеп, ул белән сөйләшү белән алды. Менә аның белән сөйләшеп утырсам, вообще вакытлар момент үтә китә. Иртәнге 4-кә хәтлек язышып сөйләшеп утырайык. Шушы язышулар свиданияларга килеп җиткерде һәм ныклап сезнең элемтәләр кайчан, кайсы ел, кайсы айда башланды? Теге елны, получается, инде. Шушы аның авыр хәлләре алдына булган. Да, җәйкене инде получается, җәйкене самый аның теге менә кырында ярдәм кирәк булган вакытта, вот как раз мине диминдән да. Теге үземнең мактау әйтүем түгел, но ситуация шулай күрсәтә. Ситуация шулай күрсәтә, бик хайран калып үзем дә күзәтәм мин. Динара, чынлап та Ринат Рахматуллин бер нәрсәсез калган чакта, име? Шундый да авыр җилкәсенә сынау төшкән мизгелдә сез аның янәшәсендә терәк булып төрмәләргә затып тагы да шул сүзне кабатларга туры килә. Көтеп алып, хәзер аны менә шулай итеп җитәкләп, җилтерәтеп дигәндә йөртәсез. Әйе. Бик озак без көттек аның концертларын. Ринат Рахматуллин мой самый любимый артист. Он в жизни повидал многого, конечно. Я хочу ему главное здоровья, счастья, благополучия, чтобы у него все сложилось в жизни хорошо. Ему удачи. Концертның башы бик авыр, Ринат абыйның тамашачыга дәшүе белән, сөйләве белән, үзенең хәлләре уртаклашуы белән бәйле номерлар белән башланып китте, дусларым. Бер түгел, хәтта бер 3 номер шундый тамашачыны уйландыра торган булды, авыр булды хәтта үземә дә. Хәзер Ринат абый үзенең дулкынына кереп, инде гомер йомгагын сүтәм җыры белән дөртле итеп, матур итеп концертны тагы да матур дулкыннарга күтәреп алып кереп китте, дусларым. Әйе, бүген концертта без уйланачакбыз, без бүген концертта биячәк, үтәртәнәчәкбез. Күз яшьләрдә булыр бәлки мизгеле белән. Ни дисәң дә, бу концерт һәрбер кешегә, һәрбер тамашачыга бик тә иштәлекле һәм матур булачак. Хәлләр яхшымы, Ринат абый? Evet, нормально. Без озатабыз инде сезнең Конечно, монда тирләми мөмкин түгел. Сәхнә арты дусларым, гыш килә монда. Инде Ринат абыйны без икенче костюмын киеп чыгыр өчен саттык гримеркасына. Әлеге мизгелләр ашлык безнең Башкортстан кызы үзенең чыгышы белән тамашачыларны куандыра. Әсәр дип тапшыру дусларым, һәр вакытта сезгә зур теләк белән репортажын дәвам итә. Шуңа күрә безнең белән булганыгыз өчен рәхмәт сезгә.
Хөрмәтле дуслар, сезнең кашыгызда Ринат Рахматуллин төркеменең бэк вокалистка кызы җырчы Ямилә Саетгалиева. Хәерле кичләр. Хәерле кичләр. Ямилә сүзне шунардан башлыйсы килә. Без инде ишетеп киттек. Ринат абый Рахматуллин үзенең студиясын булдырткан һәм сез шушы студияның укучысы дип аңладык без, әйме? Ничек килеп эләктегез гомумән бу студияга? Мен бу студияда эшли башладым теге елны, июньдә. Шулай килеп чыкты. Ринат абый бер сабантуйны шалтыратты. Син шәһәрдәме дип сорады. Сабантуйга чыгыш ясарга кирәк вокал белән дип әйтте дә инде. Шуннан бирле эшли башладык бергә. Менә студияга килеп эләгер өчен нидер сынаулар, нидер кастинглар, конкурслар, нәрсәдер үтәргә туры килдеме? Связьлар. Связьлар. Дуслар, бездә серләр юк. Без ничек бар шулай сөйлибез. Гомумән Ринат абый белән хезмәттәшлек итү. Менә хәзер аның яшь тормыш иптәше шулай угаймы, Динара. Ничегрәк сиңа алар белән? Миңа алар белән бик тә тыныч. Алар икесе булганда күңелемдә бик теге рәхәтләнеп эшлим әйе. Без сиңа уңышлар теләп калабыз. Бик зур рәхмәт. Ринат абый берсеннән берсе матур костюмнар күренеп тора. Монда Динараның вкусы бик зур көчне яулаган эшли. Ринат абый, сез хәзер тормыштан һәрбер мизгелдә канәгать булып кына яшисездер инде, әйме? Аллага шөкер, барысына да канәгать, барысы да җитә, барысы да әйбәт дип әйтәсем килә. Чөнки яныңда сине аңлаган кешең бар. Синең белән бер сугышта бара торган кеше, бер темпта бара торган кеше, шуңа күрә рәхмәт. Сез бу темпка ияреп үзегездә энергиялы дәртле генә тормыш китәсез? Да. Киттем сәхнәгә чыгам. Учишься или в садике? Работаю. Хорошо, молодец. Кем работаешь? С кем работаешь? С мамой. Хорошо. Мама где работает? Полиция. О, все, здравствуйте. Все, я понял, все. Шундай матур итеп елмаеп тора. Сезгә концерт димәк ошый? Бик ошый, менә шушы концертка эләккәнгә Аллага шөкер, бик нык шатман. Ринат Рахматуллин, конечно, җырлый белә, шушы хәтле күңелдән алып күңелгә җиткерә белә, халыкның күңеленә керә белә. Шушы хәтле дәрт белән андай артистны бик белмим, матур җырлый, бөтенсә, аның кебек күңелдән күңелгә алып бирә торган бик нык артист, большой буквы. Аллага шөкер, бик нык шатбыз шушыңа килгәнгә. Ризабыз. Мәңге рәхәт яшәсен, бәхетле булсын. Тормыш юллары бик шатлыклы булсын. Шатлыклы, бәхетле, картлык. Шушлай итеп халыкка йырларын җиткерсен дальнейшемдә инде. Алдагы тормышында уңышлар, семья бәхете. Тагы балалар алып кайтырга инде. Яшь кыз белән. Насыйп булсын. Уңышлар, матур җырлар көтеп калабыз. Әлеге мизгелләрдә Ринат Рахматуллин картаймы әле әнкәй дигән җырын башкара. Ничә еллар дәврендә инде бу җыр меңләгән тамашачыларның күңелләрендә аерым бер урын алды. Рәхмәт сиңа, Ринат абый, шундый көчле мәгънәле җырларың өчен. Динара, сезнең Ринат Рахматуллин белән яшь аермагыз 30 елга якын бит инде, 30 яшь дисәкме дөресрәк булыр әйбәт. Әтиәннәрегез ничек кабул итте гомумән сезнең мөнәсәбәтләрне, сезнең аңа гашык булуны, гаилә куруыгызны? Башта бөтенесе каршы иде. Теге дуслар да, туганнар да, так скажем, индейме. Потом экренге таныштыра торгач, аның барыбер теге яхшы күңеле яхшы кеше икән белгәч, инде яхшы әйбәт кеше икән белгәч, шулай үзенә үзе алар да әйбәт общениедә. Мен даже ничек дип әйтим, энекәшләр минем белән общениедә караганда Ринат белән лучше общается. Сез аларга әтиәннәрегезгә кунакка кайтып, алар сезгә шулай постоянно, Безнең
Потому что теге дөнилер янына бигрәк тә кайтабыз инде. Теге мунчага авылны постоянно кирәк. Ул авылдан теге күҗи энергия җыеп кайтырга кирәк. Буга да кайтабыз, шулай сабага да кайтабыз. Гел бергә көн сайын сөйләшеп торабыз, хәлләребезне белешәбез. Вообще бик әйбәт мөнәсәбәтләрдә Аллаһка шөкер хәзер. Шулай булсын. Самое главное шунсы, бүтән кеше сүзем янәсәгә, мен бүтән кеше торасы да юк. Бүтән кешене самое главное якыннар аңлады. Бу сезнең тормышыгызда беренче һәм соңгы мәхәббәтегез дип уйлыйсызмы? Амин, шулай булсын инде. Sorabarslar. Тамашашы, Мен Ринат Рахматуллина бәләки чактан тыңлайм. Җырлары бик ошай, бик матур җырлар, тормышлы җырлар. Мин как будущий врач, иң мөһим теләкне җиткерәшем килә, это тазалык. Вот. Исәнлек, сәламәтлек. Исәнлек, сәламәтлек, главное тазалык и все. Шәйләрегез тәмле булсын, Ринат абый. имбирный чай, специальный чай. Үзегез ясадыгыз. Да, өзім ясыйм, өзім термослайдер тәммен, специальный чай бұл. Мындай бүтін дыхательный путларын аша, мен тәмәк тартам. Менә ансын нишәптер ташлап булмадымы, Ринат Ташладым абый? инде, ташладым инде, бір ай тартмадым инде, біраз нервы ичтеп киттем де, дагын шул заразыга. Ярар, тәмәкесендә ташларга Аллаһ Тәгалә ки насыйп итсен. Бүрек бүтәннәренә әйләнеп кайта язмагыз инде, Ринат абый. Юк, инде Алла теләсә, ансы юк. Тәмәкесендә Алла теләсә ташлатам, ташлыйм инде, ташлатам дим. Ай, гомумән нәрсә ашарга яратасыз бу тормышта? Иң яраткан ризыгыгыз? Теге минем отдельный ризыклар юк инде, но мен манты яратам, хинкали яратам, шашлык яратам. Бирин яратам. Үзегез әзерләргә яратасызмы инде? Кухняда Үзем булыш. лагман пешерәм, лагман үзем пешереп ашатам. Минем хатын солянканы бик ыстап пешерә. Динара. Динара вообще. Мин лагман пешерәм. Мин лагман ашап туя алмыйм. Менә бит Ринат абыйның нинди тагын сәләтләр ачты. Тагын менә Ринат абый, әле тамашачы белмәгән нинди шөгыльләрегез бар сезнең? Нәрсә белән тагын сез, мәсәлән, я бер нәрсә коллекционировать итәсездер, бәлки хоббиларыгыз нәрсә барсы белән дә. Коллекционировать иткән дип менә каягына булмый бит инде, Россиянең бөтен төбәгендә булам бит инде. Һәр вакытта да һәрбер районның, һәрбер шәһәрнең үзенең эмблемасы бар, үзенең теге магнитлары бар. Мен шуларны коллекционировать итәм. Һәрбер җиргә баргач, мин беренче киреп китәм, сувенирлар кибетенә. Анда барыбер кичкенә генә район булса да, аның барыбер үзенең значогы бар, үзенең ние бар, шуларны алып коллекционировать итеп йөрим мин шулай. Бу сезгә ошый, сезнең күңелегезгә. Мен теге уйдында теге кеше килгәч тә күрсәтергә менә мин монда булдым дип рәхәтләндереп әйтеп була. Aşılanma etkey Birlikte üstürgen Biz Rinat'ka keldik, şatlanıp, yazmış mıken bizni uçraştırdı. Күзләребез күзгә карашты. Шуның өчен нык яратып, нык сокланып, нык көттек. Рәхмәт сезгә. Ә сезне нык карыйбыз. Рәхмәт сезгә, Роза. Рәхмәт. Туган телдә самая классная, самая шикарная женщина вы. Рәхмәт сезгә, рәхмәт. Ринат абыга зур рәхмәт шушындай матур концерт өчен. Аның менә башыннан үткән шушы авырлыклар мәңге бүтән булмасын. Тормыш иптәше белән гомерен озын бәхетле үтсен. Шакыргына мине Шыгам зур юлларга Сиңа булган киселәрне Салам шушы җырларга Салам шушы җырларга Ринат абыйга килгәндә мен аны шулай дип беләм. Ханьяпа таныштырды беренчедән аның белән. Икенчедән искә алу кичәсендә шалтыраттым гына Ринат абыйга, әйтәм, Ринат абый, искә алу кичәсен оештырабыз. Киләсеңме, җырлыйсыңмы? Брат, минем мәңгелек ярым син дигән җырым бар. Аның репертуарыннан. Әйтәм, Ринат абый, тогда уже Ходай язган сиңа безгә килеп җырларга. Менә аның бу сүзе минем ничектер йөрәктә калды. Һәм инде ул миңа шалтыратып, Раил, брат, менә шундый хәлләр, концертымнарымны башлап җибәрдем. Бүгенге көндә авыррак. Кая барырга, нәрсә эшләргә белмим. Синең бит инде опытың күп. Булыш әле дип сорады да, күрештек, сөйләштек, куллар бирештек һәм эшли башладык.
Әле бик уңышлы гына эшләп киләсез дип торам, Аймираил. Канәгатьмесез сез бу эшкә тотынганга? Әлеге көндә нинди хисләр белән уртаклаша аласыз? Ничек дип әйтим соң инде, гаиләле кешегә бераз гына авыррак, чөнки өйдә хатын, 2 бала, балалар сагына дип әле генә хатын шалтыратып алды. Балалар сине көтәм, әйтәм, бүген Уфада, һәм инде все, иртәгә әйтәм кайтып җитәм. Ләкин менә ул елларда Хәниапа белән күңелгә кереп калган гастрольләр, матур тормыш, бер шәһәрдән икенче шәһәргә күбрәк үзеңне баетасың, күрсәтәсең, сагындырылды һәм инде рәхәтләндереп эшләп йөри. Ринат абый, алай да сезнең гаиләгез турында да сораштырып китәсе килә. Теге баштагы гаиләгез дип әйтәм, дөресрәк булса, балаларыгыз белән бүген нинди мөнәсәбәттә? Балалар белән отлично мөнәсәбәттә. Алысы инде ландыш, инде шундай гаилә, 2 ынагым бар, 2 малай, 2 ынак малай. Алар уңган семья, кияү бик уңган. Аллага шөкер, ландышты күтәреп кенә җитми. Ел сайын машина алып бирә, үзләренең коттеджлары, рәхмәт анага, конечно. Үзләренең бизнеслары. Шуңа күрә кечкенәсен укытам әле команда, ансы институт юстицияда укый, ансы Регина, ансы минем тыпчык булган яраткан кызым инде, ул да мине белеп ярата. Алар белән һәр вакыт күрешеп торабыз. Тормыш иптәшем белән шулай. Ниндидер вопрослар тусайын аралашып алабыз шуңа. Булай үпкәм дә юк. Ашуда да үпкәдә дә түгел. Алай, теге ашулар тотып, нитеп бирмим мин беркашанда. Нуза шулай кирәк булган. Шулай кирәк булган диде, Ринат абый алга таба атлый. Шул үткәннәрем өчен рәхмәтле, чөнки шул үткәннәремне үтеп, шушы көнгә килеп җиткәнем өчен, үземнең киләчәгемне тапкан өчен, бәхетемне тапкан өчен рәхмәтле. Hörmətli tamaşaçılar, bik күңелле, үзенчәлекле мизгелләр тантанада сәхнәдә сюрприз ясаган Ринат Рәхмәтуллин Уфа тамашачысына Әлфинә Гъзамованың үзенең концертына чакырып, бөтен зал ах итте. Ринат абый җырлый башлады, әлбәттә инде дуэт җыр булгач, куплетыннан соң килеп чыкты сәхнәгә Әлфинә Гъзамова һәм шундый хис кичерешләр, алкышлар белән каршы алды Уфа Әлфинә Гъзамованы. Популяр жышларның берсе автор башкаручы Ринат Рәхмәтуллин. Ринат Рәхмәтуллин концертының тәмле кунагы, сюрприз булып безнең Әлфинә Гъзамованы ашкынып килеп җиткән. Беренчедән хәерле кич, Әлфинә апа. Хәерле кич, барыгызга да хәерле кич. Сезне чынлап та Уфа нык ярата. Сез аны инде нык сизгәнсездер алкышлардан шулай. Һәр вакытта да шулай, Уфа һәр вакытта да Уфа инде. Ә менә дуэтка килгәндә Әлфинә апа, бу дуэт кашан туды Ринат Рәхмәтуллин белән бергә? 20 ел җырлыйбыз инде бу дуэтны. Концертларда һәр вакытта да, сборный концертларда менә һәр вакытта да башкарабыз бу җырны. Әле тагын киләчәктә бергә дуэтлар язырга теләгегез бармы? Теләк бар, Җыр көйләре, сүзләре матур булса, әлбәттә инде яздырбыз дигән өметләрдә калам. Динара, гомумән киләчәктә Ринат Рәхмәтуллин белән уртак балалар булдыру турында планнар корасызмы? Ну, планнар дип әйтү, наверное, нәрсә дип әйтим, Аллаһ Тәгалә ничек решит шулай була. Ринат абый, менә кайбер артистлар концертларын куйгач күңелдән инде бушлык кала диләр. Кемдер шундый туллана, котылдым, булдырдым дип әйме дәрт ала ничектер. Ә сезнең күңел халәте концертларыгыздан соң ничегрәк икән? Минем күңелем шатлана. Тамырга да әйтәм, йөрәгем рәхмәт әйтә тамашачыга, мин сорадым, мин аларга рәхмәт әйттем. Мине шул авырлыкларны, кыенлыкларны кичереп тә мине яңадан сәхнәгә кабул итеп, үзләренеке итеп, тырып басып алкышлаганнар өчен рәхмәт. Мин үземне бүген менә мин дә, минем командада, минем тормыш иптәшем дә, минем якыннарым да шатлана. Уфа мине яңадан үзенең сәхнәсенә кабул итеп каршы алды. Һәм инде олап, зурлап кул шапты. Рәхмәт Уфа. Мин сезне не подведу, Алла теләсә.
Популяр автор башкаручы җырчы Ринат Рахматуллинның Уфадагы концерты бик кайнар дулкыннарда узып китте, дусларым. Без бүген Ринат Рахматуллинның тормыш китабына сәяхәт кылдык. Аның авыр, сынаулы мизгелләрендә күреп ишетеп киттек, аның мега хит җырларында тыңлап биедек, дәртләндек. Гомумән, Ринат Рахматуллинга бүген бик зур рәхмәтләребезне әйтеп киләчәк. Иҗади тормышларында зур уңышлар теләп, мин Роза Хәйруллина сертификат тапшырдым. Автор һәм алып баручы түгел бер атнага сезнең белән саубулашам. Исән, имин булыгыз һәм Ринат абый кебек көчле рухлы, һәр вакыт яхшыга ышанучан, позитив кеше булып яшәгез. Пока-пока.